якташларыбыз, Кайбыш, Апас районы патриотлары, biz менә бүген Мари Республикасының Суслонгер дигән атаклы җирлегенә килеп бастык. Менә монда безнең үз районыбызның, Апас районының, Кайбыш районының патриотлары, аерым алганда без аерым билгеләп үтәргә тиеш менә Илһам Баһавиев Җангилде авылыннан, ул үзенең иптәшләре белән быел 2026 елның апрель ayında җәяү менә бу лагерьга, хәрби лагерьның урынына кереп, урынны карап, күңеленә алып, ният кылып, шушы нияте белән менә шушындый һәйкәл эшләтте. Һәм без инде шушы делегация белән бүген август башында шушы һәйкәлне китереп куйдык. Бу хәрби лагерьда Суслонгерның үз исеме генә дә аны бөтен кешене тетрәндерә. Бик күп кешеләр, Илһамның үз абысы, менә Рашид Шихапович дибез, әтисе, безнең Олы Кайбыш авылыннан, Рәхимулла абый Гыйбадуллин, ул Зөмрәле авылыннан, Гарифуллин, ул Зеленодольскида яшәсә дә үз әтисе шушы хәрби лагерьда булган. Күрәсезме, һәрбер кешенең ниндидер язмышлары менә монда кисешкән. Минем үземнең дәүәтием, бабам булган. Кемнәрдер үлеп калган, кемнәрдер исән калган. Менә безнең күршедә һәйкәлләр күрәбез. Анда Әтнә Арча, Саба Теләче, Азнакай Кукмара һәм күршебез Югарыслан районнары белән беррәттән безнең чиратта җитте. Апас һәм Кайбыш районнары шушындый матур һәйкәл куеп, шушында килеп баш ияргә, шушында килеп дуа кылырга, шушында килеп истәлекле үзебезнең бабаларыбызны искә алырга. Шушындый истәлекле урыныбыз бар. Biz аларны газеталарда матурлап язып чыгарбыз, яңгыратырбыз, геолокациясын биребез. Монда урман эчендә бик каты юллар да юк, әмма ләкин килеп җиргә урыныбыз бар. Иптәшләребезгә аерым алганда Илһам Баһавиевка Алланың рәхмәте яусын дип белгертәбез. Шундый патриотлар булганда безнең районнарыбыз, халкыбыз яши һәм бабаларыбызның истәлеге шулай ук яшәячәк. Алла бирсә.